Башкортостан Мәскәү үдәгендә республика исеме менән илдең баш калаһында туклану урыны асылды. Байрамга йыелучылар хый нигъмәттән авыз итеп кенә калманы, концерт та караны. Ресторанда рәсми асу тантанаһы Башкортостаннан сыккан билдәле якташларыбызды бергә йыйды. Башкортларның кунаксылыгы бары халык ижадында ла сагыла, бигрәк тә йыр биюдәрендә. Фәйзи Гаскәров исемендәге Дәүләт академия халык биюдәре ансамбле солистлары ла ошо хакыйкатькә нигезләнеп, Башкортстан ресторанына килүчеләрне самавыр менән каршы алды. Нәзәкәтле Заһидә Курай моңына бейгән арала кунакларга милли ашау төрләре тәкъдим ителде. Әсәй-өләсәйләр өйрәтү ысулы буенча зур бәлеш пешерелде. Буның өстенә Башкортстан ашнаксылары махсус сакырылган. Я брал старые блюда башкирские и делал их на современный лад. То есть, допустим, салат агидель. Он состоит из рыбы, в основном, из картошки. Башкортстан Мәскәүдә рәсми рәвештә эш башлана. Бұл урында билдәле якташларыбыз да үз итеп өлгерде. Ресторанга барудан улары кәсеп ватанына кайткандай булды. Илдең баш калаһында гастрономия экскурсияларының еш оештырылуын исәпкә алганда, Башкортостандың да ситтә калмауына өмет бар. У нас действительно 1-2 ресторана, которые более-менее. Ну вот подождите немножко, у нас 2 больших проекта сейчас мы ведем, которые будут именно ресторан башкирской кухни. Милли ашауды тәкъдим иткән туклану урыны Мәскәүдә быга тиклемдә эшләгән. Ул Перова станция һәргәһендә башкорт ашы дип исемләнгән. Касандыры халык шагыйре Мостай Кәрим илдең баш калаһында укучы студентлар белән күрешер урын булган. Әле ресторанның да мөмкинлекләре зур дип әйтергә була. Башкортстан баш каланың үз вокзал мәйданында урынлашкан. Азат Галиуллин, Дмитрий Аксаев һәм Камил Янбердин яңлыктар, Мәскәү калаһы.